Сәлем дуслар. Менә монда әзрәк кенә буш вакытым килеп чыкты да инде. Күптән хыялланган идем. Пушкинны бер тәрҗемә итеп карыйсы килгән иде. Менә монда «У лукоморья дуб зеленый» дигән шигыре бар инде. Менә шуны тыңлагыз татар телендә. Кайдадыр еракта, диңгез беткән җирдә, яшел имән үсә, яр кырыенда, алтын чылбырга чорналган, чылбырдан атамачы, кара төстә, галимнәрдән булган, сулга бара әкиятләр сөйли, уңа барса җырлар җырлый, мырмыр килә, анда мәгъҗизәләр, әкиятләр, син тыңна, исең бик китер, ләкин аңгыраймы, аптырама, суанасы утыра, алтын тарак белән чәч тарый, шүрәле күзләре ут кебек яна, урманны нык саклый, тотып алса кыти-кыти уйный, караңгы сукмаклардан искиткеч җәнлекләр йөри, тавык тәпи, йорт басып тора, тәрәзә ишекләре юк, керәлми беркемдә, анда диңгез көчле сулары, күтәрелә күбекләнеп, 30 батыр судан чыга, сакалы абзый буйрыклар бирә, хан малае патшаны асирга ала, анда күктә халык күрә, урман диңгез аша, сихерче ыжгырып очып, батырны күтәреп бара, патша кызы зинданда кайгыра, аңа бүре хезмәт итә, кисмәктә җен карчыгы, кулында себерке кыйрык була, теләгән якка очып китә. Явыз патша сөякчел үлмәс, ширли бизгән алтын җыя, мең гомер уйлый яшәргә, анда урыс исе, урыс тулган, бакчаларда, мәктәпләрдә татарлардан урыс ясыйлар тырышып, арганны белмиләр бердә, мин дә анда булдым, бирелмәдем, көчләре юкка түгелде, тешләре сынды калмады, татар булып калдым, манкорт булмагыз балалар, ымтылмагыз урыссыз булырга, рәнҗетмәгез бабайларның, җаннары булсын оҗмакта. Рәхмәт.